1960 жылдар башында Рәми Гарипов туған яқтарына Салават районына қайтып, Еруден колхозында, Хорғамыш совхозында комсомол комитеті секретарі, район газетінің бүлік мөдире болып эшләй. Үзе һәм поэзия өсөн мол тормыш тәҗрибәһе туплай. Кешенең бөтә һөенесе һәм кыйынысы, дөньяның бөтә шатлыгы һәм фажигаләре, халык, ил язмышы шагыйрь йөрәге аша үтте. Шулар йөрәк төпкеленнән сыккан хис һәм моңдар белән бөркелеп, шигырь, йыр булып ак кагызга төште. Күңелдәрдән күңелдәргә күсте. Ул туган илен, йөрүдән буйдары, мөхәббәт уралды, туган илдә, республиканың данлы аша олы ватанды, бөек илебезне йырлаган зур йырга әверелде. Каһым түрә утлы Париждарға алгасқыла бәреп кергәндә, Салаваттың һанан олатайдар еңеү тау итеп күргәндәр. Сабып сығып, сал буаттар аша, сапсындырып суйын саптарын, уран алып илгә, хай Салават, мәңгелеккә әйдәй сафтарын. Заманыбыздың ысын шагыйры ул һүз тылсымы ияһе. Шагыйрьнең шигырьләренә күскән уйлары, фикере, әйтер һүзләре
туган ил хакындала, илде ил иткән ир-егетләр турагындала, гомер һәм бәхет, бүгенге һәм киләсәк турагындала. Бuna Рами Гариповның шигърият шигъре. Берәүгә һин нан, берәүгә һин нам, берәүгә һин дан, берәүгә һин кан. Нан да һин миңа, нам да һин миңа, дан да һин миңа, кан да һин миңа. Һөйдем йыр менән, көйдем йыр менән. Тугас үлермен, тик һинең менән, бердән бер генә. Кадерле достар, хөрмәтле кунакларыбыз, сәхнә түренә Башкортстан Ядуслар берлеге рәисенең урынбасары Азамат Юлдашбаевты сакырабыз. Сәхнә түренә рәхим итегез. Хәерле кич, мөхтәрәм кардәшләр, хәерле кич, хөрмәтле хабакташлар. Мин үзем Рами Гарипов исемендәге данлыклы мәктәп-интернатты тамамламаганда, агайдың үзе менән шәхси таныш булмаган да, оның менән күрешеп һөйләшү бәхетенә ирешмәһәм дә, мин бүген һезгә хабакташлар дип эндәшә аламдыр мөгаен. Чөнки мин үземдә Рами Гарипов мәктәбе укучысы дип исәпләйм. Һәм меңдәрсә кеше заводта эшләйме ул, авылда йөр һөрәме, балалар укытамы, кеше давалаймы, әллә бүген көндән студент булып йөрийме, я мәктәптә әле сак белем аламы, уларның күбеһе минем белән килешеп, Рами мәктәбе укучыларыбыз дип әйтә ала. Рами мәктәбе ул иҗат һәм шигърият мәктәбе генә түгел. Рами мәктәбе илһиярлек, эшһиярлек, телһиярлек мәктәбе. Рами мәктәбе гражданлык, егетлек, патриотлык мәктәбе, каһарманлык мәктәбе. Без асык итеп әйтә алабыз. Рами Гариповның исеме бер вакытта ла, бер генә мәлгә безне калдырып киткәне юк. Ул безнең арала. Шагыйрьнең үзенең сүзләре бар ине. Тубырсыктар яуган сакта, был дөньяга тагы кайтармын. Тубырсыктар яуганга вакытта түгел, бүгенге күк кар яуганда, кардар иреп, һыулар ташканда, умырзая калкканда, арыш баш кутканда, елаякка коштар усканда, һәр вакыт шагыйрь безнең белән калды. Уның исеме халкыбыз хәтеренә, уның иҗады халкыбызның күңеленә алтын хәрефләр белән уелып калган. Ердә башкорт дигән милләт бар икән, Рами мәктәбе лә яшәй, уның исеме лә яшәй. Ердә изгелек, хаклык, хакыйкать бар икән, димәк Раминың бар тормышы дәвам итә. Ердә матурлык бар икән, без матурлыкты күрәбез, хакланабыз, таныйбыз икән, димәк Раминың эше һаман да дәвам итә. Иншалла, артабанда шулай булыр. Гимназия-интернатыбыздың тәрбияселәр фольклор төркеме сыгыш яһай. Шәл бәйләнер. Hold on.
Мин халкымдың сәскә күңеленән бал кортындай ынҗы йыямын. Йыямын да йәнле ынҗылардан хуш етле bir кәрәз коямын. Шуға ла мин беләм тел кадерен. Bir телдән дә телем кәм түгел. Көсле лә ул, бай да, ягымлы ла. Кәм күрер уны тик кәм күңел. Бәхет моңлы, ебәк телле, халкыбыз бай йырсыга, алдыбызга көндәй балкып, инде бер йырсы сыга. Карагаттай кара күзләр, ирендәр бешкән сыя, калган ягын йыры һөйләр, шигырь багышланган һиңә, йырласы бер Шәмсия. Тип язган Рәми агай Гарипов. Ә без әйтәйек, йырласы бер Сабина. Серле йондызлар республика телевизион конкурсы лауреаты, яшь йырсылардың сулпылар конкурсында гран-прига лайык булган Сабина Кучаева үзенең йыры менән